Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлыйм. Бүгенге чыгарылышыбызның иҗат төркеме белән бергә күтәренке кәеф, һәр эшегездә уңыш, юлдаш булсын дигән теләктә калабыз. Аның репертуарында төрле катлам тамашачы өчен җырлар бар. Алар арасында үзе иҗат иткәннәр дә. Туган ягы Башкортстанда музыкаль бәйгеләрдә күп тапкырлар гран-при иясе булса да, иҗади тормышын Татарстан белән бәйләгән. Сирәк лирик тенор тавышлы җырчы Алмаз Хусаинов бүген студиябызның кунагы. Алмаз, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез барыгызга да? Сезне менә кечкенә чактан ук дәвәтегез җырчы булар дип юраган, чөнки аңа сезнең җырлауыгыз түгел әле ул вакытта елауыгыз бик ошаган икән. Бәләкәй чакта ул мине машина өстенә утыртып, теге минем җылавымны тыңлый иде. Анда шул вакытта минем мой внук дип әйтәм, минем балам җырчы булачак дип әйтте инде. Үзегез качан карар кылдыгыз менә җырчы һөнәрен сайларга? Мин ук ничек әйтергә, җырчы булам дип уйламадым бер качан да, чөнки ул һөнәр дип тә уйламадым, мин аны строитель булам дип шөгыльләндем инде теге шул яктан карап. 9 классны тамамлаганда мин 1-нче курска кердем. Шунда миңа педагог романс «Гори-гори моя звезданы» җырлап күрсәтте дә, мин күңелемә нык ятты, теге мин җырчы булам дип үземә койдым инде. Шул. 1-нче курска кая кердегез укырга? Үземнең шәһәрдә Сибай колледжына шунда кердем, шунда тамамладым. Бу музыка буенча. Колледж искусство вокал бүлегендә укыдым. Шул вакытта гына җырчы булам дип үзегезгә. Шул вакытта гына 16 яшьтә, аңа кадәр мин күп конкурсларда җырлап йөридем. Бүтән конкурсларда 1-нче урыннар алдым. Җырчы булам дип шөгыльләнмәдем. Уйламадым да, минем талант булгандыр дип уйлыйм инде. Записларда калмаган минем бәләкәй чакта җырлаганым. Шул бик үкенеч запислар булмаган. Менә Казанга килүегез ничек булды? Без инде беләбез, Башкортстанда күп кенә кеше туа, җырчы һөнәрен сайлый, ничектер Казанга киләләр. Менә сезне ни сәбәпләр бергә китерде? Ничек әйтергә, мин карьераны монда башладым бит. Җырлавымны да монда башладым. Чөнки мин Сибайда 2 курс укып, миңа бүтән педагог нәрсә биргән җитте, һәм инде мин бүтән аның ничек әйтим сифатын, всю педагогику его взял, дип әйтергә була. И миңа уже җитми башлады теге үсеш булмады инде. Мин Джон Ахметович Мусинга күчәргә булдым. Ул Актанышка күчеп китте. Шуңа мин дә әйдә миңа кил дип әйтте инде. Актанышка мин 2-нче курста күчеп киттем. Һәм инде бер ай үткәннән Әлфия Авзалова конкурсында 1-нче урын алдым. Татар моңында 14-нче елда 1-нче урын алдым. Һәм мине госансамбльгә, Агыйделгә алдылар инде солист булып. Бик яшь булган ул вакытта, шулай бик 18 яшь. Бик яшь. Һәм инде нык тавышка да зыян булды инде. Мин 1 ел гына түздем һәм армияга киттем. Менә бу армияга китү бигрәк тә кызык булган, диме? Күп икенә егетләр бит армиядан качып йөриләр. Сез үз теләгегез белән китеп баргансыз. Менә бу тормыш мәктәбе сезгә менә нинди тәҗрибә бирде? Үкенмисезме киткәнгә? Бер кайчан да үкенеш булмады, чөнки бик выносливость алдым үземә. Теге анда бит инде мин җырлыйм да дип әйтмәдем. Мин ПВО, зенитно-ракетный войска, шунда хезмәт иттем. Һәм анда безнең учениялар, тегеләй булай, бүтән әйберләр күп булды инде. И миңа бик ошады ул. Һәм инде калган 4 ай мин анда уже теге ничек әйтергә, әзрәк ялкып киттем инде, ялкытты инде ул. Уже военный ученияларны кайттык, һәм бер нәрсә дә казармада эшләмәй яттык инде. Шул мин әйтәм, товарищ полковник, мин җырладым, анда солист булдым, әйдәгез бер нәрсә эшлик, концертлар әзрәк, мин теге 4 ай инде әзрәк концертларга йөреп алдым. Әзрәк үземне теге ничек әйтергә, һәр кайтам бит инде уже дигән сүз. Шуңа әзрәк үземнең өстемнән үзем эшләп, и колледжга уже кайтуга әзерләнә башлагансыз инде. Тавышларыгызны кили башлагансыз. Тавыш инде хөр теге уже бүтән нык булып чыга. Нык булып чыга, үскән отлар теге җайлы гына алына, бик рәхәт.
Менә бу нотлар, өске нотлар җайлыгына алына дигәннән, сезнең бит искиткеч диапазон, менә бу октавалар имеш, сез түбәннән алып югарыга хәле җырлый аласыз. Сез аны үзегез тикшермәгәнсез дә бугаймы? Октаваларның киңлекләрен, озынлыкларын күп малганын. Мин аны яратмыйм да, чөнки мин үземнең теге тавышым белән җырлыйм. Теге кайбер кешеләр әйттеләр инде, син фальцет белән җырлыйсың диләр. Мин моны теге һәм инде мине сагыштыралар Димаш белән. Әле алар гына түгел, Миләүшә Әмировна Томиндарова сезне чагыштырган. Ул искиткеч бит шул хәлек. Шул. Но мин фальцет белән җырламыйм, чөнки ул минем теге мин аның белән кулланмыйм. Кулланган чакта ничек була алмас? Менә алып карагыз әле менә бу фальцет. Ансын җайлы ул тип. Менә шулай теге. Фальцет белән җырламаган очракта ничек аласыз? Уже теге тавыш бит инде фальцет, ул теге связкалар бер-берсенә тип кенә киткән кебек була, әйме? Тими, ул вообще менә, тими булай гына, расслабленный больше. Уже тавыш связкалар бергә и шулай. Фальцет белән җырлаганда зыян килмиме тавышка? Аның белән җырлый белсәң килми. Килми. Син бит инде профессионал килеш җырлыйсың. Бүтән эшкәрәкләрен белеп җырласаң дисең. Миләүшә Әмировны искә алып киттек. Сез бергә килгәч бит аның хорында иҗади тормышыгызны, юлыгызны монда Казанда башлап җибәргән дип әйтсәк тә була, шулай бит. Иң беренче шунда анарда. Дөрес, Миләүшә ханым, Миләүшә Әмировна бик күп әйбер бирде инде миңа, ничек мәктәп дип әйтергә була инде. Икенче мәктәбем хор. Һәм инде беренче килгәндә үк Әлфия Авзалова конкурсында катнаштым. Һәм инде анда беренче урынга лаек булдым. Һәм инде икенче бәйгесендә уже гран-прига лаек булдым. Беренче килгәндә мына кайда бармы белергә белмәйсең бит инде. Шуңа кыенрак теге нәрсә эшләргә, кайда барырга. Миңа Зөлфия ханым мына теге Миләүшә Әмировнага бар диде инде. Бу Зөлфия ханым инде безнең Әлфия Авзалованың кызы турында сүз башлай бит. Зөлфия ханым менә барып кара. Мин бардым да, анда Ахты душечка дигән рус халык җырын җырлап күрсәттем да, ул теге шаккатты инде. Документы принеси дип әйтте инде, мин сразу теге эшкә урнаштым. Бу зур уңыш дип әйтсәк тә була, шулай бит. Беренче килүдә, беренче үзеңне күрсәтүдә шундый мәртәбәле, абруйлы хорга эшкә алыну. Менә хорда җырлау үзегезгә менә ничек булды ул вакытта? Чөнки күп кенә кеше бит инде сольный карьера турында, аерым җырлау турында хыяллана. Монда күпмендер дәрәҗәдә кеше тавышларына ничектер бергә хор тавышына ничектер аерым яңгырамый дип әйтергә кирәк инде. Ничек әйтергә? Ул бик яхшы булды, чөнки хор бит инде ул тыңлыйсың син аны, бүтән кешеләрне кем анда җырлый бит инде, син аны ишетәсең, синең колакка бик зур үсеш тыңлый белергә кирәк, чөнки ул опыт зур бирелә. Син җырчы яктан да, музыка яктан да, чөнки хәзер мин сольфеджио ноталарын алсам, мин аны җырлый алам. Мин хорга килмәгәндә иш анда нәрсә анда нинди ноталар дип карап теге кыен җырлау теге фортепианога гына абылай хәзер мин уже теге күрәм и уже ишетәм үземнең башымда теге ноталарны ул сольфеджирование дип атала инде. Авыр фән ул. Авыр фән. Мин аны һаман да теге әзрәк кенә беләм. Миңа опыт бирде инде менә хор. Менә югары белемегез консерваториягә бит ничектер сез дәвам итәргә уйламагансыз безгә килеп? Уйладым, мин укыдым бит әзрәк. 2 курс ташладым, чөнки ничек әйтергә, уку белән эш һәм инде минем балалар да бар, шуңа күрә авыррак булды. Анда бит инде укырга кирәк. Шул гына. Бу сезгә камачауламый, югары белемегез булмау. Бу камачауламый, чөнки мин җырлый беләм. Ул иң төп безнең бит инде һөнәр. Әйдәгез улай булгач булмас, берәр нәрсә җырлап күрсәтик инде. Халык җырларын микән? Әйдәгез, рәхим итегез. Шәмдәләрдә генә утлар яна, гөл җамал җиткән кызлар киндер җеп
ezeliler nece mercan kızlarının kulu bağı ağır canı süygenlerinin Шул хәлеге моңлы җыр булды бу. Бу безнең борынгы татар җырыбыз, Гөлҗамал. Әйе, ә менә башкорт моңы белән татар моңы чагыштырганда үзегез аермалар таба аласызмы, юкмы? Табып була инде, чөнки башкорт халык җырларын бик ничек әйтик, озын сузыла торган җырлар. Менә татар халык җырларында бит инде Әллүки бар, Гөлҗамал, бик сирәк җырлана. Нык сузылган җырлар, бик сирәк. Башкорт халык җырларында Буранбай, Эскадрон, Хисам, бөтен халык җырлары бик авыр җырлана, янда диапазоннары бик зур. Шуңа күрә мине Джон Ахметович гел өйрәтте инде башкорт халык җырларын җырлатып. Мин уже 18-нче елда килгәндә Эскадрон җырладым. Монда Фердинанд абый Салахов килгәндә теге шаккатты инде. Мин 28 яшьтә генә җырлый алдым бу җырны дип миңа теге интервьюсында даже газет белән тоттырып менә кара дигән була. Мин синең турында әзрәк яздым әле дигән. Әйе, сезнең репертуарда чыннан да татар халык җырлары белән бергә башка җырлар да бар. Әз генә ишеттерә алмассыз микән алмас? Ой, бик матур, субханалла, субханалла. Әзрәк җырлап күрсәттем инде. Чөнки башкорт җырларын җырлар өчен дип укыган идем, мин берничә көн әзерлек алып барырга кирәк дигән. Кайбер җырлар өчен. Кайбер җырлар өчен. Ана Буранбай дигән җыр бик авыр җыр. Ул 2,5 октавалы җыр, ул бик минем запись бар инде, но кирәк булса кемгә тыңлагыз, карагыз. Алма, сез бит әле үзегез дә җырлар иҗат итәсез. Менә бу талант кай вакыт уянды үзегездә? Ничә әйтергә, минем дус егет бик күп җырлар яза инде һәм миңа бик күп җырлар язды Башкортстанда. Мин аның белән күп җырлар тәкъдим иттем инде. Альбом Сәяхәт дигән альбом инде бездә чыкты. Ул башкорт телендә генә. Һәм инде татарча инде кайберләре бар. Һәм инде шуңа шул дус егет белән күп эшләп, бергә колледжда укып, мин аңа карап, ничек яза ул. Бер вакыт үзем дә аның белән сынап карарга түгел инде. Ул бер музыка язды инде, мин өстенә теге утырдым да теге җырлап утырам бит инде, хоп килеп чыкты да китте ул. Теге сүзләр табып алдым да, монда Актаныш кызы Альбина Газизова дигән бер теге шагыйрә җыр карыйм, теге сүзләр бик матур, синең шәүләң дигән. Шуңа карап, теге мелодиясе дә хоп килеп чыкты да китте. Шул җыр шуна китте. Ул тиз генә язылды, тиз генә барып студияга яздырдык. Бүгенге көндә ничә җырыгыз бар үзегезнеке? Бер генә җырым чыкты менә шул. Әле шушы гына. Булай планда күп инде җырлар. Аны бит инде эшләргә хәзер бит инде бик кыенрак, чөнки ул аранжировка дигән әйбер кирәк, һәм инде студияга барып. Мәди яктан дисезме? Шул гына яктан. Булай җырлар бер 4-5 җыр яздым инде. Үз сәгатен, үз вакытын көтә булып чыга инде бу сезнең җырларыгыз, шулай бит? Сүзләрен дә үзем менә яза башладым, үзе әллә ничек килеп чыга. Менә белмим, кайдан икән ул. Димәк, сез һәр яктан да талантлы шәхес булып чыгасыз. Инде шәхси тормышыгызга күчик. Бергә килеп дуслар таба алдыгызмы үзегезгә?
Дуслар күп инде ул эстрадада дейсезме? Гана тормышыгызда. Инде бик күп артистлар бит инде алар бүтүнүсү. Артистлар арасында күбрәк булып чыга. Ну, анысы да артистлар арасында без бит инде бергә катышабыз, бергә җырлыйбыз, бергә мероприятиеларга йөрибез. Шуңа без алар белән азна сайын күрешәбез, шуңа бик күп дуслар инде табылышты. Былай да дуслар күп инде, менә хорда бик күп дусларым. Барсы да дус дип әйтергә була. Ул сезнең искиткеч шундый бер гаилә кебек ул сезнең хор, шулай бит? Бик Миләүшә миңа рәхмәт инде, чөнки ул бик үстерде мине һәм инде менә коллектив бик әйбәт дип әйтергә була. Тормыш иптәшегезне сез туган ягыз Башкортстаннан алып килгәнсез. Зимат районыннан, Зилайыр районыннан Сәлимә шул бергә укыдык, колледж искусств тамамладык һәм инде менә 2 бала бар. Монда торабыз инде гаилә. Менә киләчәгегезне алмас ничек күрәсез сез? Зур шундый менә сезнең Әлүкинең башкарасы бит инде Әлүкине. Аны инде ишетмәгән, белмәгән кеше юктыр инде бездә. Сезгә тиңнәр юк дип саныйбыз без. Шулай бит. Искиткеч матур итеп башкарасыз сез аны, авыр җырлардан дип әйттегез. Менә зур йолдыз буларак хыялланасызмы? Менә гомумән алганда репертуарыгызны эшләргәме, ничекме, башка чит төбәкләргә чыгаргамы? Менә ничек күз алдыгыз киләчәгегезне? Яңа җырлар тәкъдим итәргә инде тыңлаучыларга. Мин бит инде нәрсә, артист кешегә нәрсә тамаша тыңласын инде. Шул гына кирәк. Тамашачысы булсын һәм инде җырларны тыңласыннар. Шул ала берсә инде менә көзге айларында беренче сольный концерт эшләргә уйлыйсыз инде. Уйлыйм һәм инде менә филармония Тукайда солист булып эшлим. Һәм инде шунда ук куярга тырышырбыз дип. Ярый, хыялларыгыз тормышка ашсына булган. Көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәс килә. Сез бит әле бездә тәүге тапкыр гына, беренче тапкыр килдегез. Шулай бит танышу сезнең белән искиткеч кызык булды. Без сезнең белән төрле чараларда очрашабыз. Сезне сокланып тыңлыйбыз. Бар тик уңышлар гына телибез сезгә. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәм инде очрашып торырга ясын, шулай бит. Алла берсә. Бүгенгә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.